Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Язмышлары төрле максатлары бір илне саклау, контракт төзүчеләрне кирәк яраклар белән тәэмин итәләр. Бурычлы йөртүчеләрне юлда ук ачыклыйлар. Түбән-Камда суд приставлары һәм автоинспекторлар уздырган рейд нәтиҗәләре. Соңгы 6 айда аварияләр һәм зыян күрүчеләр саны кимегән. Инспекторлар статистика соннары белән таныштырды. Хәерле сәгатьтә Түбән-Кама районы кырларында урып җыю эшләре башланды. Сахалиннан Донецк Халык Республикасына кадәр Түбән-Камага илнең төрле почмакларыннан контрактка кул кую һәм махсус операция зонасында хезмәт итү өчен иреклеләр киләләр. Волонтерлар аларны җаваплы сәфәргә җыюда катнашалар. Түбән-Камлар ил сакчыларын беренче кирәк яраклар белән тәэмин итәләр. Тулырак алдагы материалда. Николай Брагин Краснодар өлкәсеннән Түбән-Камага эш буенча килгән, әмма соңрак контракт буенча хезмәт итәргә китү турында карар кылган. Сейчас я решил, помочь стране. Хәзер мин илгә ярдәм итәргә, туганнарымны һәм якыннарымны якларга карар кылдым. Юлымда яхшы дуслар очрасын, җиңүгә ышанам, ди контрактчы. Николайны һәм аның 6 иптәшен юлга игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары җыя. Һәрберсенә беренчел кирәк яраклар тутырылган сумка тапшыралар. Исемлек киң, кул сәгатьләреннән һәм кружкалардан алып дини китапларга, даруларга кадәр. Соңгылары хәзер аеруча кирәк диләр. Очень нуждаемся в медикаментах. Медикаментларга ихтыяҗ зур. Эсседә ялкынсынуга каршы, температураны төшерүче, диареяга каршы дарулар кирәк. Шулай ук бинтлар, лейкопластырлар җитми. Николайдан тыш юлга чыгучылар арасында Түбән-Кама, Омск, Ярославль, Көньяк Сахалин һәм Донецк Халык Республикасыннан контрактчылар. Күпләр Татарстанга илдә иң югары түләүләрнең берсе булганга киләләр. Бер ел хезмәт итү дәверендә 20 миллион сумга кадәр акча алырга мөмкин. Хәзер пилотсыз системалар гаскәрләренә белгечләр кирәк. Бу бүлекчәләрнең хәрбиләре өчен арттырылган акчалата түләү һәм еллык контракт каралган. Гөлия Нигъмәтуллина, Анжелика Степанова, НТР яңалыклары. Түбән-Кама районы суд приставлары дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре белән берлектә чираттагы рейд үткәрде. Мондый чаралар торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы булган кешеләрне ачыклау һәм алар белән эшне көчәйтү максатыннан даими оештырыла. Берничә сәгать эчендә 10ннан артык автомобиль туктатылды. Машина хуҗаларының бурычлары махсус база аша ачыкланды. Бер транспорт чарасына арест салынды. Приставлар ачыклаган иң зур бурыч суммасы якынча 600 мең сум тәшкил иткән. Соңгы 6 айда Түбән-Кама районында 76 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 6 кеше һәлак булган, 100 кеше төрле дәрәҗәдәге имгәнүләр алган. Бу хакта Дәүләт автоинспекциясе бүлеге җитәкчесе вазифаларын вакытлыча башкаручы Вилдан Фәрхетдинов хәбәр итте. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда, быел аварияләр һәм зыян күрүчеләр саны кимегән, әмма юл транспорт һәлакәтләренең нәтиҗәләре җитди булып кала. Шуңа күрә инспекторлар профилактик чараларны дәвам итә, махсус рейдлар үткәрә. Каршы як хәрәкәт полосасына чыгу һәм балаларны йөртү кагыйдәләрен бозу кебек җитди хокук бозуларны ачыклауга һәм кисәтүгә аерым игътибар бирелә. Түбән-Кама районы хакимияте белән Татарстан спорт көрәше федерациясе арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Документ спорт көрәшен үстерүгә, спортчыларга һәм тренерларга ярдәм итүгә, ярышлар үткәрүгә һәм уртак проектларны тормышка ашыруга юнәлдерелгән. Очрашуда Түбән-Кама мэры Ратмир Биләев, Татарстан муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Гобәйдуллин һәм спорт көрәше федерациясе вәкилләре катнашты. 2030 елга кадәр спорт көрәшен үстерү программасы проекты әзерләнгән. Ул спорт базасын ныгытуга, инфраструктураны үстерүгә һәм яңа спортчылар әзерләүгә ярдәм итәчәк, ди җитәкчеләр. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Түбән Кама районы кырларында урып жию эшләре башланды. Беренчеләрдән булып уракка Орсис агро игенчеләре төштеләр. Алар көзге будайны суктыруга кирештеләр. Алда бертөкле һәм техник культуралар, шулай бәрәңге һәм яшелчәләр җыеп алу бурычы тора. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы урынбасары Альфред Нигъмәтҗанов авыл хезмәтчәннәренә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде һәм аларга уңышлар теләде. Кичә без Аллаға тапшырып, Орсис агро басуларына кырга чыккан идек. Бүген ПК Камский Сойз агро чыкты. Ике хуҗалыкта көзге будайда комбайннар эшли башлады, Аллаға тапшырып. Орсис агроның урожайнысы 40-тан артык, менә минеке ПК Камский ПК 35-тан артык дип тора бит. 40-ка якын Аллаға тапшырып башладык. 18 мең гектар җирдә бит бөртекләрне җыштырып аласы бара. Менә пока көзге будай ул 8 мең гектардан артык җирдә башлап җибәрде. Уңышлар исән-сау җыштырып, амбарга салып, семиналар әзерләп, сатырга да мөмкинлеге булсын. Иртәгә 25 июльдә Югары Чаллыда авылча этнофестивале узачак. Бәйрәмгә шәһәр һәм район халкы һәм кунаклар чакырыла. Программада авыл хуҗалыгы продукциясе ярминкәсе, техника күргәзмәсе, балалар мәйданчыгы, осталык дәресләре, спорт ярышлары һәм концерт. Сәхнәдә җирле артистлар һәм иҗат коллективлары чыгыш ясаячак. Бәйрәмнең махсус кунаклары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова, диджей Рөстәм Алиев, Альбина Абрамова һәм Азали Яфясова. Фестиваль кунаклары авыл тормышы белән якыннан таныша, халык мәдәнияте, фольклор һәм иҗат үрнәкләрен күрә алачак. Бәйрәм көндезге сәгать 12-дә башлана. Проект Татарстан Республикасы рәисе гранты кысаларында тормышка ашырыла. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.